Меңнәр арасыннан ни өчендер сине сайлаганмын. Ялгыштыр ул. Бу дөнья шыр дөрестлектән тормый. Ялгышларда безнең язмыштыр ул. Юкка түгелдер ул бу сайлаулар. Кан тамганда җаным ярасыннан. Мин бары тик сине сайлаганмын. Бары сине меңнәр арасыннан. Ник икәнен мин үзем дә белмим. Ә син аны күптән белмисеңдер. Әллә ничек килеп чыккан юлның сәбәпләрен күктән эзлисеңдер. Азат булып күкләр каргышыннан, азат булып күпләр карашыннан мин бары тик бер мәл сайлаганмын. Сине генә меңнәр арасыннан. Синең генә никтер исең китә. Бердән берлегеңә ышанмыйсың. Мин башканы бәлки сайлар идем. Синең урыныңда булсам дисең. Ходай безгә нидер биргән икән, ник икәнен үзе белгәндер гел. Без икебез ике җирдән бездер. Икебез дә ләкин бердән бердер. Марат Кабиров.